Хәерле көн, Татарстан, хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген дүшәмбе, 25 гыйнвар. Мин Эльза Әхмәтҗанова һәм тапшырубызның иҗат төркеме матур көн, күтәренке кәеф, файдалы атнабаш этләп калабыз. Тарихка бүгенге көн нинди вакыйгалар белән кирип калган? Шул турыда кыскача булыр. Бүген Россия студентлары бәйрәме. 2005 елдан 25 гыйнвар студентлар көне буларак официаль рәвештә билгеләп үтелә. Бәйрәмнең тамырлары исә 1755 елның 25 гыйнварында патшабикә Елизавета Петровнаның Мәскәүдә университет ачылу турындагы указга кул кую белән бәйле. Бүген кибер дүшәмбе. Интернет кибетләр зур ташламалар белән товарлар тәкъдим итә. Бүгенге заманда мандитер сатып алулар популяр күренеш. Өйдән чыкмыйча гына түбән бәядән товар сатып алу мөмкинлеге бар. Һәр елның 25 гыйнварында Россиядә хәрби диңгез флоты штурманнары һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтә. Штурманнарның профессиональ эшчәнлекләре корабларга дөрес курс билгеләү, навигация приборларының тизек булуларын тикшереп тору белән бәйле. Бүген студентлар өчен әйтеп киткәнебезчә аеруча күңелле көн. Студент еллары һәрберебезнең күңелендә аерым бер хатирәләр булып саклана. Иң мөһим вакыйгам, иң зур вакыйгам һәм иң истә калган вакыйгам ул минем тормыш иптәшем белән танышуым. Без 90 елга туры килдек узган гасырның дип әйтик инде хәзер. Истә калган дигәннән мин бик каты үкенәм хәзер. Бөтен дәресләргә дә бәлки йөрергә кирәк булмагандыр, имәс. Бик теге комсомол буларак теге үз җаваплы итеп бөтен дәресләрне калдырмыйча җиргә тырышып карадык. Тулай торасында университетка барып, лекцияләр тыңлыйсың, укысың. Шуннан мин тоттым да, мәйтәм, нәрсә булса да булыр. Мин мәйтәм, бер атна лекциягә укырга бармыйм. Мин менә шушы Сергей Есенинның поэмасын тәрҗемә итәм дип, бер атна буена аны тәрҗемә иттем. Күңелемә яшьли якын булган иске бөкре ситән күренә. Әнә капка, кайчандыр бит шунда миңа тик 16 яшь иде. Ак бөткәнчик япкан назлы бер кыз миңа җитди генә юк диде. Быелгы кыш карлар, суыклар белән шатландырып та һәм киресенчә артык җылытып, җибәреп тә холкын күрсәтте. Суыклар әле алда булыр дип фаразлыйлар. Һава торышы салкын торганда өшү куркынычы яный. Саклану чаралары турында тапшырубызның "Саумысыз" рубрикасының даими эксперты табиб Илдус Латфуллин сөйли. Суык сугу обморожение проблемасы ул кыш көне бигрәк тә актуаль. Ул урамдагы температура белән генә бәйле түгел, аның төрле факторлар бар. Мәсәлән, алкоголле эчемлекләр белән бик бәйле ул. Менә күпчелек очракта суык сугуның обморожениенең начар очраклары, зәһәр очраклары алкоголле эчемлекләр эчү белән бәйле була икән. Чөнки алкоголле эчемлек эчкәч кешегә җылы иллюзиясе керә. Кеше үзен җылындым дип хис итә. Ләкин бу иллюзия гына чынлыкта барыбер салкын кешегә шулай ук нәкъ шулай ук тия дә инде. Башка факторлар да бар аның. Мәсәлән, температура үзгәргән көнне иши кеше температура, мәсәлән, җылы көн, салкынрак көнгә алмашынса, организмга күнеп өлгерми һәм ишү башлана инде бит. Башка факторлар да бар. Дөрес булмаган кием, мәсәлән, артык кысып торган киемнәр, артык кысып торган аяк киемнәре шулай ук ишүгә китерергә мөмкин. Тәмәке тарту, урамда тәмәке тарту, кычкыру, урамда кычкырып җырлау, мәсәлән, бит бәйрәмнәр булганда. Шулай ук кешене ишетергә мөмкин. Ишү башланганда кешегә нинди ярдәм күрсәтә алабыз без? Әлбәттә, иң беренчесе аны җылы урынга кертергә кирәк. Җылы урынга керткәч, аларның киемнәрен алмаштырырга кирәк, җылы эчемлек бирергә кирәк. Ләкин бу эчемлек әлбәттә алкоголле эчемлек булырга тиеш түгел, чөнки кан тамырлары белән проблемалар башланырга мөмкин. Ишегән кешегә алкоголле эчемлек биргәч. Ишегән кешене җылы су белән җылытырга ярыймы? Ярый, ләкин бу кинәт кенә булырга тиеш түгел. Мәсәлән, ишегән кешене, салкын тигән кешене кайнар ваннага салсаң, кан тамырлары белән проблем булырга мөмкин. Шуның өчен, әгәр дә без ишеп киткән кешене су белән җылытабыз икән, моны әкренләп эшләргә кирәк. Баштан су җылымса гына булырга тиеш, аннары әкренләп аның температурасы. Битләр, колаклар, бармак очлары ишү дигән проблема бар бит инде бит. Ул да төрле факторлар белән бәйле. Беренчедән, моңа балалар күбрәк
балаларга күбрәк очрый торган проблема. Бу булмасын өчен бу проблеманың профилактикасы булып мазь куллану тора. Мазьлар төрле була бит инде. Үшу булмасын өчен кулланыла торган мазьлар, аларның нигезендә май булырга тиеш. Мәсәлән, вазелин майы, башка минераль майлар булырга тиеш. Бу су нигезендә ясалган кремнар булырга тиеш түгел. Мәсәлән, эмален дип санала торган кремлар, тирене дымлата торган кремнар, алар салкынга, урамга чыкканда кулланырга ярамый аларны. Әгәр дә тирең ишегән икән, ишеп киткән урынны, менә безгә балачыктар ничек әйтәләр иде, кар белән уарга, боз белән уарга, буларны катгый рәвештә ясарга ярамый. Менә бу ишеп киткән урынны җылытылган ниндидер бер тукма белән ышкып алсаң була, ләкин ул бары тик беренче дәрәҗә ишетү булганда гына ярый. Әгәр дә кешенең тиресе чынлап ишеп киткән икән, куыкланып, ярылып киткән икән, ул урынга тияргә ярамый. Кеше тиресен ишеткәндә аның төрле дәрәҗәләре булырга мөмкин. Ишетү беренче дәрәҗәсе, ишетүнең беренче дәрәҗәсе булай була. Тире начаррак сиземли башлый, әзрәк кенә шәнчи башлый кебек, авырткан кебек булырга мөмкин. Әзрәк кенә агарып китә, зәңгәрләнеп, кызылланып китәргә мөмкин. Әгәр дә проблема менә беренче дәрәҗәдә генә икән, кешегә доктор, табиб кирәк түгел. Әгәр дә ул ишеткән урында ниндидер үтә күренмәле яисә кан кушылган сыек шәкелеп чыга икән, ул вакытта табибка күренү мөһим. Чөнки бу урында тире бозылып киткән булырга мөмкин. Аны табиб дәваларга тиеш. Туры эфирда хәерле көн Татарстан тапшыруы. Матур көн теләп дәвам итәбез. 1941 елда язылган балет бүгенге көндә дә татар музыка сәнгатының югары үрнәге булып кала һәм күп кенә театрларның афишасын бизи. Тиздән Әкият Курчак театрында да шүрәле спектакль премьерасы көтелә. Үзенчәлекле спектакль турында без студиябызның кунаклары Альбина Шагалиева һәм Ләйсән Миннәхмәтов белән сөйләшербез. Хәерле көн, кызлар, исәнмесез? Хәерле көн. Чыннан да тиздән бик тә үзенчәлекле спектакль премьерасы көтелә. Аның даталарын әйтеп китик һәм үзенчәлекләре нидән гыйбарәт? Шуны да бик тә ишетәсебез килә иде. Чыннан да безнең театрыбызда премьера. Күз алдына гына китерегез безнең татар сәнгатен, татар дөньясын тартмага салып, тартманы шкафка тыгып, шкаф торган бүлмәне ачкычка бикләп киткәннәр. Һәм шушы 100 еллар торган бүлмә, инде онытылган бүлмә. Бу бүлмәнең ишеген без 29-30 январь көнне Татар дәүләт Әкият Курчак театрында ачабыз. Әйе, бездә премьера шүрәле яңа фантазия. Бу спектакль Фәрит Яруллинның шүрәле балетына нигезләнеп куелган. Бу спектакль үз эченә берничә сәнгать төрләрен берләштерү белән үзенчәлекле. Нинди? Монда хореография, монда драма, курчаклар, бик шәхесләрнең шигырьләре, Фәрит Яруллин музыкасы, барысы да Илгиз Зәйниевның либреттосы астында сәхнәдә берләшә. Әйе. Бу инде теге бүгенге заманча модалы сүз белән әйткәндә, уртак проект коллаборация дип әйтсәк була, шулай бит? Дөрес, әйе. Менә илһамландыручы әлеге спектакльне сезнең сәхнәләштерүгә Рөстәм Абязов дип беләбез, шулай бит? Инде БКЗ безнең матур зур концертлар залында сәхнәсендә аның премьерасы булып узган иде. Ул безгә комментарий биргән иде. Әйдәгез шуны тыңлап китик әле бергәләп, аннары сөйләшүебезне дәвам итәбез. Возникла идея попробовать создать на основе этой музыки кукольный спектакль. И я очень рад, что художественный руководитель театра кукол Илгиз Зайниев ухватился за эту идею и осуществил ее. И на фестивале в декабре месяце состоялась такая концертная премьера совместного нашего проекта «Оркестр Ля Примавера» и театра кукол. Мне кажется, что очень понравилось слушателям и зрителям эта задумка. Дәвам итәбез сөйләшүебезне, кызлар, һәм инде сез гадәттәгечә бүләк белән килгәнсез, тамашачыларга сораугыз да бар, яңгыратып узыйк шуны. Әйе, без менә тамашачыларга шундый сорау бирергә телибез. 41 елда Фәрит Яруллинның шүрәле балеты дөнья күрә. Менә шул балетка кем либретто яза? Либретто авторының исемен кайсы тамашачы дөрес итеп җавап бирә? Шул тамашачыга бездән 29 гыйнварга 18:30 буласы спектакльгә 2 кешелек чакыру билеты. Без инде дөрес җавапларны
554-30-51 телефон аша көтіп қалабыз, бізге шалтыратығыз. Қызлар, енді өзіңіздің рөлләргіз турында да сөйлеп кетегіз. Енді әйтеп кеткенше, бұл спектакль бірнеше сәнгат түрлерін өз ішіне жиямында драма театрда, Курчак театрда деп әйттік. Біздің түп рөлләрдә Шүрәлі образы һәм Сүйінбике образы. Шүрәлі рөлін біздің Ғалескар Камал исемендәге театрдан Татарстанның халық артисты Илдус Ғабдрахманов башқара. Әйінді Сүйінбике рөлінде біздің яш артистка Лейсан Миннахмәтова. Ул үзі сөйләр бұл тәжірибе турында. Шыннан да шундай зур шәхесләр белән эшләү, Илдус абый, Сәлимә апа белән эшләү минем өчен зур тәҗрибә булды. Минемчә, кеше һәрвакыт үзен тулыландырып, төрле яктан камил булырга тиеш. Алар миңа бик ярдәм иттеләр. Илгиз Зәйниевкә килгәндә, ул чыннан да гениаль кеше, татар дөньясын күтәрергә алынуы безне илһамландыра. Инде әйткәнебезчә, бунда драма театрда, Курчак театрда бергә үрелеп бара дибез инде. Менә Курчак театры өлешен инде без Курчак театры артистлары, тагын безнең 4 артистыбыз катнаша. Курчак театрының мөмкинлекләре бит ул шиксез. Бездә сихри тормыш, мөгъҗиза, бөтенесе дә бездә булдыра алабыз без аны. Менә безнең бу спектакльдә тамашачыны чын гаҗәеп, сихри, тылсымлы бер дөнья көтә. Без тамашачыларны шушы мөгъҗиза иленә чакырып калабыз. Менә шул мөгъҗизаны инде без Курчак театры артистлары тудырабыз. Быел бигрәк тә Курчак театрында күп премьералар көтелә дип шулай укыган идем. Бу чыннан да шулаймы? Дөрес. Безне Алла бирса, бу елны дөньялар имин булып торса, 10 премьера бу сезонда безне көтә. Без бик эшлибез, бик иҗат бездә кайный, тырышабыз, театрыбыз безнең гел үсә, үзгәрә, алга бара, бер урында утырмыйбыз, без үсәбез, Аллага шөкер. Барлык хыялларыгызда тормышка ашсын, матур премьераларны күрергә язсын тамашачыларга. Кызлар, бүген студентлар көне дип алдан әйтеп киттек инде, шулай бит үзегезнең студент елларын ничек итеп искә аласыз? Без икебез дә Казан театр училищесын тамамладым. Мин үзем Марсель Махмутовның эстрада курсында укыдым. Сәхнә телем Инсаф Абдулла иде. Яратып искә алам. Әле эшкә кергәч тә буталып, автобуска утырып, Казан театр училищесына килгәнем бар иде шуннан да. Шунда яратып искә алам. Белемне миңа театр училищесі берді. Мин инде Казан театр училищесын 2004 елны тәмамладым. Шуңа карамастан без әле дә үзебезнең курсташлар белән аралашабыз, безнең бик җылы мөгамәләдә без торабыз. Ел сайын без күрешәбез, рәхәтләнеп студент елларын искә алабыз. Ул безнең шаярулар, уеннар, инде без кайгы хәсрәт килгәндә дә без бер-беребезгә ярдәм итә идек. Шул кадәр менә җылы истәлекләр белән истә калган ул студент еллары. Курчак театры артисты, ул үзенчәлекле артистмы? Ул күңелдә һаман да шулай бала булып каламы? Менә мин шулай тыймлыйм үзем, сез ничек әйтәсез? Самимикум. Чыннан да шулай. Әлбәттә. Менә мин үзем дә рәхәтләнеп балам белән бергә әкиятләр, мультфильмнар карарга яратам. Аннары соң ул мультфильмнарны караганда бит әле мин үземә дә булай итеп, бу очракта менә булай итеп уйнарга була икән, бу сүзне булай итеп әйтергә була икән дип, хәтта мультфильмнардан үземә мастер-класс буларак та карыйм. Артист шул кеше бит инде ул, кызлар, шулай бит. Безнең дә төрле нәрсә дип әйтим инде, күңел төшпәйкәндә була, авыру чакларыбызда була. Үзегезне менә сәхнәгә чыгарга ничек, нинди тәргиш табасыз үзегезгә? Ничек үзегезне көйлисез? Сәхнә ул шундый тылсымлы сихри көчкә ия. Синең сәхнәгә чыгасың булса, бер нинди ширең дә калмый, бер нинди борчуың да калмый. Шул кадәр сәхнә сине әсир итә, үз дөньясына алып кирип китә. Син бөтен үзеңнең дөнья мәшәкатьләреңне онытасың, ширләрне, кайгыларны онытып, шул дөньяга, тамашачыга үзеңне бирәсең менә. Сез ничек? Мин хәрәкәт аша, тәнем аша, сулау аша үземне тынычландырам. Ләйсән, булды. Эшлибез, без монда, хәзер монда тиеш. Мин үземне җыя беләм.
дияр идем. Бу һәрбер кеше өчен, артистлар өчен аеруча мөһим нәрсәдер инде бу үз үзеңне җыя белеш. Шулай да без тамашачыларыбызны сезнең уңышлы премьерага дип ышанасы килә инде көтеп калабыз. Шулай бит 29-30 булачак премьерага Әкият Курчак театрына тамашачыларыбызны көтеп калабыз. Беләсез, менә безнең телевидение фондында да Шүрәле спектакле саклана, дөресрәк ул Кырлай дип аның исеме. Менә шул телевизион фильмнан Шүрәле биюен безнең тамашачыларыбызга тәкъдим итәсебез килә һәм шуның белән тапшыруыбызны тәмамлыйбыз. Бүгенгә менә шулар, мин сезнең белән саубуллашам. Иртәгә кадәр һәр көнегезне бар тик матур уй-фикерләрдән генә башлагыз.